Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында. Киселген агачлар урынына яңалары барлыкка киләчәк Йоршолыда күзге агач утырту эшләре дәвам итә. Иртә җылыну өчен күнегүләрдән башланды. 5-нче шәһәр хастаханәсе табиблары зарядка уздырдылар. Йоршолыда юл транспорт хәлакәтләре күп булган урыннарны битерәләр. Әйтик, Лисацех районындагы участокта кара исемлектән төшәргә тиеш иде. Искәртеп узабыз, узган ел М7 трассасында гидростроитель һәм заряддача бистәләре янындагы 1043 чакрымда җәяүлеләр өчен җир асты кичү файдалануга тапшырылды. Безнең төшерү төркеме юлда хәлнең ничек үзгәрүен белергә булды. Автомобильләр һәр вакытта да җәяүлеләрне үткәрмиләр. Үзләрен куркыныч астына куеп, юл аша чыгуларын искә төшерә шәһәрдәшләребез. Бу участокта юл транспорт хәлакәте шактый еш булган. Әйтик, берничә ел элек Гөлнур Әхлетдинованың әтисен дә машина бәргән. Шуннан бирле ханым юл аркылы чыгарга курка. Ләкин җир өсте җәяүлеләр кичүе барлыкка килү белән барысы да үзгәргән. Мы 50 лет ходим в этот огород, все ходим по этой дороге. Но мы не могли дождаться, когда нам сделают эту красоту, это удовольствие. И теперь с наслаждением ходим по этому переходу. Башка җәяүлеләр дә аның фикере белән уртаклашалар. Он очень удобный. Я каждый день езжу с Глабуги на ту остановку. Каждый день им пользуюсь, перехожу здесь, иду на учебу. Так что, как по мне, это очень полезная вещь. Автомобильчеләр җир өсте җәяүлеләр кичүе аркасында әлеге участокта юл хәрәкәте куркынычсызрак булуына ышана. Водителям стало проще, меньше детей перебегают дорогу, меньше людей, то есть не останавливает движение транспорта, безопасность в первую очередь, это пешеходная безопасность пешеходного трафика. Ну и в целом удобно для водителя. Это очень удобно, наверное, и водителям, и пешеходам. Своевременно построили. Шуңа да карамастан Йоршалыда юлларның куркыныч участоклары кала әле. Әйтик, Пединститут районындагы Йоршалы проспекты шундыйлардан санала. Айзилә Шаймөхәммәтова, Резида Шаймарданова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз, фото һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Киселген агачлар урынына яңалары барлыкка киләчәк. Йоршолыда көзге агач утырту эшләре дәвам итә. Яшелләндерү буенча беренче эшләр Яңа шәһәрнең 6-нчы комплексында узды. Чарада башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов, Үзәк район башлыгы Эдуард Фаттахов, идарәче компанияләр вәкилләре, әлбәттә Чаллы халкы үзләре дә катнашты. Флюра Фатхудинова 6-01 йортында яшәүчеләр белән бергә яңартылган микрорайонга сөенеп туя алмый. Безнең Ишегалда республика программасы кысаларында аларда юлларны киңәйттеләр. Өстәмә парковка урыннары һәм заманча балалар мәйданчыгы барлыкка килде. Агачлар утырту нәтиҗәсендә Ишегалда яшелләндерелде дә. Яшеллеккә куанып туймаслык, бу матурлыкка сокланып туя алмыйм мин. Бу матурлыкка шул чаклы яшәргә дә яшәргә Аллаһка Тәгалә гомерне бирсен тагы. Безнең Ишегалда программасы кысаларында 6-нчы комплексның күп кенә агачлары киселде. Барлык үзгәрешләр йортларда яшәүчеләр белән сөйләшенде дип аңлатты Үзәк район башлыгы Эдуард Фаттахов. Шуңа күрә бер киселгән агач урынына 3 яңа агач утыртылды. Шулай итеп, бүгенге яшелләндерү вакытында микрорайонда 20 чыршы һәм 10 миләш барлыкка килде. Мы, конечно, раньше на неделю это сделали, чем нужно было. Но вот мы сегодня это сделали. Сами жители вышли сегодня на посадку деревьев. Вышли управляющая компания. Вот видите, администрация, сотрудники администрации вышли. И вот дружно мы свою энергетику сегодня сюда все вкладываем. В надежде на то, что здесь будет красивая аллея у нас из елочек. Там красивая аллея будет из рябиночек. Я думаю, что вот двор, как женщина сказала, на десятилетие все-таки делаем на века, как говорится. Поэтому вот стараемся, делаем. Вот. И этим у нас, конечно же, будет завершаться программа «Наш двор». Ели это благородные деревья. Где-то мы смотрим на... Во-первых, значение имеет, что вырубалось. То есть, если вырубались благородные, соответственно, такие же благородные должны сажать. Если вырубались, скажем, деревья, причем деревья даже, скажем,
таких менее ценных пород, мы все равно говорим, что надо сажать поблагороднее. То есть если вырубили, например, тополь, то мы сажаем березы, рябины. Үсентеләрне идарәче компанияләр хезмәткәрләре дә 6.01 йортында яшәүчеләр үзләре дә карыячак. Алар сулар сибеп агачларның үсеп китүен күзәтәчәкләр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Иртә җылыну өчен күнегүләрдән башланды. 5-нче шәһәр хастаханәсе табиблары һәм шәфкать туташлары бөтен Россия аеклы һәм сәламәт яшәү рәвеше көне алдыннан зарядка уздырдылар. Физкульт минут Гренада паркында узды. Табиблар белән бергә зарарлы гадәтләрдән баш тарту флешмобын Чолтова телеканалының төшерү төркеме дә хуплады. Биредә сәламәт яшәү рәвеше белән гадәти кызык сунучылар түгел. Булар 5-нче шәһәр хастаханәсенең реаниматологлары, хирурглары, шәфкать туташлары. Алар көн саен пациентларның гомерен саклап калучылар. Ләкин табибларга эштә сүренмәс өчен эмоциональ йөкләнеш кирәк. Шуңа күрә мондый флешмобларда алар һәрвакыт рәхәтләнеп катнашалар. Прекрасное утро, прекрасная компания сегодня у нас. Мы своего рода зарядкой занимаемся разными видами спорта на прекрасных площадках парка Гренады. Здесь царит прям спортивная атмосфера. Вот сегодня я делал обход по району свой, ежедневный, и был приятно удивлен, что вот здесь собираются у нас чеванинцы. Сегодня вот, например, медперсонал собрался нашего города для того, чтобы поиграть в футбол, поиграть в волейбол, поиграть в баскетбол. Иртәнге 8-нче яртыда Гренада паркында алар чираттагы зарядканы үткәрде. Табиблар мисалларында сәламәт яшәү рәвешен сайлаганнарын күрсәтә. Алар монда пациентларның да кушылуларын телиләр. Менә безнең больницага кергән эшүче пациентларга без әлбәттә генә инде үзебезнең теләгебезне, үзебезнең киңәшләребезне бирәбез. Спорт белән шөгыльләнергә. Флешмобка нибары ярты сәгать. Тик табиблар белдергәнчә бу җитәрлек. Һәм алар эш вакытында мөһим булган дәрт һәм яхшы кәефкә ия булдылар. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Акчагызны банкка солырга уйладыгыз һәм аларны кемгә ышанып тапшырырга икәнлеген белмисезме? Акбарс банкы яна үз клиентларын отышлы тәкъдимнәре белән сөендерә. Сентябрьдә кертем алучылар 20% ставкага ия була ала. Бу Акбарс банк башлап җибәргән яңа акция ярдәмендә мөмкин булды. Анда ничек катнашырга хәзер сөйләрбез. Акцияда теләге булган һәркем катнаша ала. Моның өчен 31 августтан 30 сентябрьгә кадәр Акбарс банкка теләсән инде кертем ачарга һәм уен нәтиҗәләрен көтәргә кирәк. Среди оформивших вклады в Акбарсбанке будут отобраны 20 победителей. Итоги мы подведем 5 октября. Победители получат повышенную процентную ставку 20% годовых на весь срок вклада. Акцияда еллык 7% кадәр ставкалы просто поймать момент, еллык 3% кадәр ставкалы просто накопить, еллык 0,5% кадәр ставкалы просто управлять, еллык 8% кадәр ставкалы уверенное будущее кертемнәре катнаша. Теләсәң инде кертемне 91, 181, 370 көн срогына һәм 50 меңнән 1 миллион сумга кадәр рәсмиләштерергә кирәк. Открыть вклад можно в офисе банка, либо в приложении Акбарс онлайн. Подробную информацию можно узнать на сайте akbars.ru, либо в ближайшем отделении банка. Җиңүчегә кертем буенча арткан процентлар кертем срогы ахырында түләнә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 сентября. ТЦ Грин, первый этаж. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90.